Ғазиз тауышлар, Қазан отлары журналы һәм Татарстан радиосы тәкъдим итә. Ихтибарыгызга 1995 елда Илһам Шакировның 60 яшьлек юбилее уңаеннан әзерләнгән тапшыру тәкъдим итәбез. Авторы сәнгать белгече Йолдыз Исәнбәт. Тапшыруны ул үзе алып барган. Елла белек Мәскәү телевидениесе өчен мин җырчы Илһам Шакиров турында кыска гына тапшыру әзерләдем. Мин язып китергән текстагы Шакиров непревзойденный исполнитель татарских народных песен дигән җөмлә борчу уятты. Берничә утырыш җыеп, фикер алышып, ничек инде непревзойденный, бездә андый җырчылар күп дип, ул җөмләне төшереп калдырырга куштылар. Ләкин тормыш раслады. Сәнгать үлчәве белән килгәндә,
Илһам Шакиров ул вакытта да непревзойденный иде, әле дә непревзойденный булып тора. Дөрес, сәхнә уңышы, халык арасындагы популярлык буенча аны вакыт-вакыт узып китүчеләр дә булды, ләкин мин бит сүзне сәнгать турында алып барам. Артистны модада бик популяр итүе мөмкин, халык мәхәббәтен казану һәм дистәләрчә еллар югалтмау ул инде бөтенләй икенче нәрсә. Илһам Шакировның безнең сәнгатьтә тоткан урыны аның зур шәхес булуыннан килә. Ул халык арасында да, музыка дөньясында да ихтирам казанган чиксез талантлы музыкант, укымышлы, белемле фикер йөртүче, киң күңелле, матур табигатьле кеше. Аның кыйбласы бар.
Илһам Шакиров иҗаты күп кырлы. Аның турында бер тапшыруда гына сөйләп бетереп булмый. Шуңа күрә бүген Илһам Шакировның иң зур казанышы булган халык көйләрен башкару сәнгатенә генә тукталыйк. Әле бу мәсьәләгә дә өстән генә кагылырга туры килә. Татар халык музыкасын башкару традицияларын үстереп, Илһам Шакиров татар музыка сәхнәсенә бик күп яңалыклар кертте. Әйтик, ул халык көйләрен микрофон белән җырлауны башлап җибәрде. Микрофонның сәнгатькә китергән файдасы яки зарары турында сөйләү бу аерым мәсьәлә. Аңа бүген кереп китүнең кирәге юк. Хәзерге заман сәнгате зур дәрәҗәдә микрофон куллануга нигезләнгән, һәм аңа каршы көрәшү яки аны кабул итмәү бер нәрсәне дә үзгәртә алмый. Кайчанда булса, микрофон татар музыка сәнгатенә дә кереп урнашырга тиеш иде. Ләкин микрофон белән иң беренче булып Илһам Шакиров җырлый башлауы вакытында бик сәер тоелды. Бер уйласаң, аңа микрофонның бер кирәге юк иде, чөнки Шакиров киң сулышлы, чын мәгънәдә җырчы тавышына ия артист. Ә микрофон сәхнәгә тавышсыз җырчыларны мендерде. Интегә, 1-2 көн дәвамында 3 минутлык музыка әсәрен магнитофон тасмасына язып, аннары күп еллар рәттән шул язманы залга яңгыратып, сәхнәдә тавыш чыгармыйча, авыз гына ачып, җырлаган булып кыланган җырчылар барлыкка килде. Техника хәзер шул хәтле алга китте, хәтта ишек шыгырдаган тавышны төрле техник чаралар белән музыкага әйләндереп була. Ә Илһам Шакировны алсак, ул консерватория тамамлаган профессионал җырчы. Ул бөтен дөнья классик репертуарының катлаулы әсәрләрен башкарачак музыкант итеп тәрбияләнде. 70-нче еллардан башлап кына Казан консерваториясында халыкча җырлаган укучыларны ярый, ничек җырлыйлар, шулай үзләре белгәнчә җырласыннар дип, алар алдында зур максатлар куймыйча, күп очракта үз ирекләренә калдыра башладылар. Илһам Шакиров вакытында алай түгел иде. Ул консерваторияны теләсә опера театрында эшли алырлык җырчы булып тамамлады. Аның тавышы сәхнә алдында утырган симфоник оркестрын яңгырашын каплап, зур театр залын тутыра иде. Нигә кирәк булды соң аңа микрофон? Бу мәсьәләнең тагын бер ягы бар. Тыңлаучыларның күңелен Илһам Шакировның микрофон белән җырлый башлавы җәрәхәтләндерде. Микрофон татар музыка сәнгатенә ят нәрсә кебек кабул ителде. Илһам Шакировны бүтән халыклар җырчыларына ияреп, татар музыкасын бозуда гаепләделәр. Яшь җырчыга залдан микрофоныңны ташла дип, кискен боерык биреп кычкырулар да еш булды. Шулай бер вакыт мондый кычкыруларга Илһам Шакировның сабырлык белән Стамбул булып, Стамбул мәчетләрендә микрофон аша азан әйтеп мөселманнарны намазга чакырганда, татар халык киен микрофон белән җырлау артык гынах булмас дип җавап бирү хәтеремдә. Инде микрофон җырчы тормышын җиңеләйткән икән, аңа кайбер истәмә мөмкинлекләр биргән икән, Илһам Шакиров заманнан калышмыйча моннан файдаланды.
Илһам Шакиров җырлый башлаган вакытларда татар халык көйләрен башкаручы филармония җырчылары я баян, я кайвакытта гармун белән чыгыш ясыйлар иде. Бүтән музыка кораллары кулланылмады диярлек. Дөрес, татар композиторлары халык көйләрен фортепиано яки симфоник оркестр белән җырлау өчен дә шактый эшкәрттеләр. Ләкин андый әсәрләрнең саны бөтен җырчылар репертуарын тәэмин итәрлек түгел иде, һәм алар халыкча җырлаган филармония артистларына түгел, академик рухта җырлаучы опера һәм камера җырчыларына билгеләнгән иде. Илһам Шакиров татар халык көен чын халыкча җырлап, үзенең тавышын төрле типтагы оркестрлар һәм музыка кораллары тавышы белән бик матур һәм завыклы итеп кушалды. Бер уйлауда фортепиано белән җырлаумы, баян беләнме ни аерма. Музыка тәрбиясе алган җырчы өчен монда бернинди авырлык юк. Ләкин бит эш ансамбльне бозмыйча бергәләшеп җырлау, уйнау турында гына түгел, бер бөтен сәнгать әсәре тудыру турында, мәгънәви һәм эстетик бернәмлек турында. Халыкчан, димән, авылчарак җырлаучы кеше тавышы һәм гасырлар буе камилләшкән Европа профессиональ музыка кораллары тавышлары бер-берсенә туры килергә тиеш. Шуңа күрә фортепиано яки оркестр белән җырлау җырчы тавышына, аның сулышына, тавыш алу рәвешенә өстәмә таләпләр куя. Җырчы тавышы классик интернациональ музыка коралларына тиң булырга һәм шул ук вакытта милли үзенчәлекне сакларга тиеш. Моңа ирешү авыр. Бөтен илләрдә халыкча җырлаучы артистлар гадәттә милли музыка кораллары белән генә җырлыйлар. Илһам Шакировның дулкынлы тавышы, аның җырлау алымнары, татар халык музыкасы әһәңнәрен симфоник оркестр һәм фортепиано яңгырашына бик табигый кушып җибәрде. Бу җырчының милли рухны, милли моңны саклавыннан гына түгел, аларны ниндидер яңа югарылыкка күтәрү, аларга яңа мәдәни форма бирүдән дә килә. Илһам Шакиров белән чыгыш ясаган музыкантларның дәрәҗәсе югары булуында онытырга ярамый. Әйтик, фортепиано белән җырлаганда Илһам Шакиров нота буенча җырламый. Ул халык көен ирекле башкара. Шуңа күрә пианиста татар халык көенең эчке агышын тоеп, җырчының шул көйне кайсы якка борып җибәрүен алдан сизгән талантлы музыкант-импровизатор булырга тиеш. Кем соң ул пианистлар? Радиоконцертмейстеры Екатерина Соколова, опера театры дирижеры Талгат Ахматов һәм 3 татар композиторы Александр Ключерев, Рөстәм Яхин, Ринат Еникеев. Мондый иҗади дуслык, әлбәттә, татар халык музыкасының эчке мөмкинлекләрен ачарга, аңа яңа төсләр бирергә юл ача. Hayran bulan
жырлау түгел яларсыңда үзіліп салынғаш жырлау түгел яларсыңда үзіліп Илһам Шакировның оркестр белән җырлаганын тыңлар алдыннан, җырчының тагын бер үзенчәлекле яңа алымына игътибар итәсе килә. Ул сүз әйтмичә генә көйләү, җырсыз көйләү. Бу эстрадада да шактый еш очрый торган, әсәрнең берәр куплетын сүзсез ләләләгә яки сызгырып кабатлауга кайтып калмый. Илһам Шакиров көйнең формасын, төзелешен, бүлекләрен саклый, ләкин көйне үзен кабатламый, аңа нигезләнеп, яңа, кайвакытта бик катлаулы көй тудыра. Һәм шундый урыннарда төрле алымнар кулланып, вокаль техникасын да күрсәтә. Бер караганда, монда джаз йогынтысын күреп була. Ләкин Илһам Шакировның импровизациягә килүе джаздан түгел. Импровизациядә ул халык көйнең үзендә булмаган, ләкин җырның эчтәлеге таләп иткән хисләр һәм төсмерләр эзли. Халык көе ул бит тирән булса да, ләкин бер хисне тасвирлый. Көйне яңа сүзләр белән кабатлау шул хисне яңадан-яңа исбат итү, ниндидер дәрәҗәдә көчәйтү. Ләкин күпме генә кабатлама, шул төп хистән читкә китеп булмый. Илһам Шакиров импровизацияларында ул аларны вокалист дип исемли, әсәргә яңа хисләр кертә, аның эчтәлеген тирәнәйтә, өстәмә мәгънә бирә, эмоциональ байыта. Бәлки, халык музыкасы һәм татар репертуарына гына таяну кайвакытта Илһам Шакировка үзенең җырлау мөмкинлекләрен, артист талантын тулысынча ачуны шиклидер, һәм вокализларда ул үз сүзен әйтү юлын эзлидер. Tuğanlarının sağından
табыған шағым туғандарының сағынған Татар халык көйләрен эстрада оркестры яки инструменталь ансамбльләр белән җырлауны да безнең сәнгатькә Илһам Шакиров кертте. Аның белән бер вакыттарак инструменталь ансамбльләр белән Әлфия Абзалова да җырлый башлады. Ләкин аның репертуары бөтен дөнья халыклары җырларына нигезләнгән иде. Чит ил җырларын безгә чит илдән кергән инструменталь ансамбль белән башкару табигый күренде. Илһам Шакировка бик күп ризасызлык белдерелде. Халык инструменталь ансамбльләрне тыңларга әзер түгел иде. Чөнки безнең ил өчен эстрада тибындагы инструменталь ансамбльләр гомумән шактый яңа нәрсә иде. Инде татар музыкасына алар әле бөтенләй кермәгән иде. 50нче елларда Олег Лунстрем җитәкчелегендәге оркестрның 1-2 концертыннан соң татар композиторларының әсәрләре җиңелчә эстрада манерасында язылмады да, башкарылмады да. Мондый оркестр ансамбльләргә ничектер өстәнрәк карадылар. Аларга иң лаеклы урын ресторан, күңел ачу җирләре, чын сәнгать әсәрләре башкарылган концерт заллары түгел дип саналды. Традицион татар халык көе тумышы, яшәү шартлары, эчке юнәлеше белән җиңел күңел ачу музыкасыннан ерак торса да, Илһам Шакиров үзенең сизгерлеге белән татар халык көйләрендә андый мөмкинлекләрне дә күрде. Заманча яңгырау, берникадәр җилбәзәклек яшьләрдә дә халык көйләренә карата кызыксыну уятты. Аларда милли хисләр сүнмәүгә бер сәбәп булды. Бу бигрәк тә шәһәр яшьләре өчен әһәмиятле иде. Ой,
Татар музыка башкару сәнгате өчен инде традицион булган кайбер алымнарга да Илһам Шакиров яңа төс бирә алды. Әйтик, баянга кушылып җырлау. Бер баян урынына Илһам Шакиров 2, кайбер очракларда 3 баян белән чыга башлады. Баянчылар, әлбәттә, партияларга бүленеп уйнамадылар. Алайда аларның уйнавы берсе-берсен кабатламады. Ләкин алар нәкъ бер төсле уйнасалар да, бу беренче карауга гади генә бер ачыш музыкага көтелмәгән кылач бирде. Баян тавышы дулкыннары бөтен залны тутырып алгандай, әллә нинди стереофоник эффект тудырдылар. Киң, мәхәббәт, көчле яңгыраш барлыкка килде.
Илһам Шакировның кыю адымнарының берсе халык көйләрен сәхнәдә ялгыз җырлау. Мондый рәвештә иске Кара Урман, Әллүки, Урал кебек озын көйләр җырлануны истә тотсаң, бу адымның бигрәк тә җаваплы икәнен күрәсең. Чөнки сәхнә өчен бик озын, бер гомер итеп тоелган 4-5 минут эчендә яп-ялгыз музыка коралларының бизәкләреннән тыш кеше тавышы гына яңгырый. Үзен ялыктырмыйча тыңлатыр өчен җырчы бик оста, аның тавышы матур һәм төсмерләргә бай булырга тиеш. Кайвакытта Илһам Шакиров үзенең вокализ-импровизацияларында ялгыз җырлый, бигрәк тә чыгышны симфоник оркестр белән ясаганда. Чөнки зур коллектив җырчының импровизациясенә кушылып, үзе дә импровизациялап уйный алмый, ул тынып кала. Мондый вакытта оркестр аккомпанементы белән башкарылган җыр әсәре кеше тавышы һәм симфоник оркестр өчен концертны хәтерләтә башлый. Чөнки җырчы тавышы әле генә яңгыраган, бик күп музыка коралларын туплаган оркестрга каршы куела. Ялгыз тавыш оркестр белән ярыша. Тыңлаучының бөтен игътибарын бер ноктага текәп, шуннан читкә тайпылдыртмыйча ялгыз җырлау бу бик зур артистка гына хас алым. Шуны да әйтергә кирәк. Ялгыз җырлауны гадәттә җырчының иҗади логикасы, трактовкасы таләп итә. Әйтик, иске Кара Урманда халыкның ялгызлыгын, ярдәмсезлеген күрсәтү. Say
Илһам Шакировның татар җыр сәнгатенә керткән яңа алымнары үз тавышының мөмкинлекләрен күрсәтү белән мавыгудан түгел, иҗади проблемаларны хәл итүдән килә. Җырчы гына түгел, артист буларак, ул әсәрнең музыка һәм шигъри эчтәлеген тулысынча ачуга омтыла һәм шул омтылышта яңа чаралар таба. Илһам Шакиров репертуарны сайлый белә. Бардан сайлау гына түгел, ул татар халык җыр-көй репертуарын искиткеч байытты. Беркемгә дә билгеле булмаган халык әсәрләрен табып, безнең музыкаль көнкүрешкә кертеп җибәрде. Халыкның музыкаль күзаллавын киңәйтте. Татар музыка сәнгатендә Илһам Шакиров аерым бер зур урын тоткан музыкант. 20нче йөз бетеп килә. Татар профессиональ музыка сәнгатенең ул 1нче йөзеллыгы. Шул дәвердә дөнья музыка сәнгатенә без нәрсә бирә алдык? Уйлый башласаң, искә бары тик 1-2 аерым әсәр, 1-2 аерым исем төшә. Шул кадерле исемнәр арасында Илһам Шакиров исеме. Гадәттә, теләсә кайсы халыкның фольклор музыкасын чит илләрдә кызыксынып тыңлыйлар. Бөтен дөньяда танылган музыка дәрәҗәсендә күрүдән түгел, мөгъҗиза, экзотик нәрсә дип. Татар халык музыкасын мәдәни эшкәртү, чын сәнгать дәрәҗәсенә күтәрү бурычын бездә Илһам Шакиров үтәде. Аның язмалары 20нче гасыр профессиональ татар сәнгатенең иң нәтиҗәле казанышларыннан. Безнең горурлыгыбыз, киләчәгебез бөтен дөнья музыка сәнгатенә керү юлында нигез ташы. Bakşanın bir kışmağında men oturdum, tınladım da men gereksiz yaşligimni uyladım men yaşligimni sen sazınla oynadım. Şınlağın şul kıllarımday bir üttü yıllarım. Üttü yıllar düzmedim mi yıllarım. Üttü yıllar sen sazınla oynadım.
Программа Татарстан Республикасының Татмедиа гаммәви коммуникацияләр агентлыгы ярдәме белән эфирга чыкты.